Мына егетләр тагын икенче мәчет бүген. Бу бывший чиркәү. Бая көндез статуска куйган идем берне. Бәләкәй мәчет. Менә монысы да элекке чиркәү булган, күрәсезме? Вот. Хәзер моны мәчет ясаганнар. Кыйбласы да дөрес түгел менә. Кергәчтән, менә ишектән кергәчтән полосалар тигез түгел, күрәсезме? Кәкре. Шулай. Вот. Минбәре дә шулай кыйгач кына куйган. Нитеп бер якка кәкрәйтеп. Михрабы да. Ана теге яклап бер не бар, тоже бәләкәй михраб бар, бәләкәй генә. Вот почмакка туры килгән, анысы да туры килмәгән. Без ястү намазын укыдык, витр ваҗибны укыдык, и хәзер тәсбихәткә кадәр мин сезгә генә бер күрсәтмә кылам. Менә шулай.